Гөлнара Хайдарова. Тылсымлы кулчатыр. Зәңгәр күктә, аппак болытлар арасында бик матур табигать патшалыгы урнашкан. Аның белән Вакыт исемле патша идарә итә. Патшаның тылсымлы кулчатыры бар. Ул кулчатыр ярдәмендә Вакыт патша һава торышын үзгәртә ала. Әле кояш чыгара, әле яңгыр яудыра, әле җилләр истерә. Вакытның Фасылбикә исемле хатыны һәм берсеннән-берсе матур 4 кызы бар. Зәңгәр күзле, ак чәчле Карбану Вакыт белән Фасылбикәнең олы кызлары. Карбану пөхтәлек һәм чисталык ярата. Шуңа күрә тылсымлы кулчатырын алса, шундук бөтен җирне аппак карга күмә. Елга күлләрне бозга әйләндерә. Бөтен җирдән шугалак ясый. Вакыт белән Фасылбикәнең икенче кызлары сары чәчле, зәңгәр су күзле, сипкелле һәм бик сөйкемле Назлыкай. Ул шул кадәр шаян һәм тиктормас кызчык. Тылсымлы кулчатырны кулына алса, шундук табигатьне йокыдан уятырга тотына. Шаян гөрләвекләр агыза, агачларны яфрак ярдыра, кошларны җылы яктан чакырып кайтара, өннәрендә йоклап яткан хайваннарны уята. Урман алачыкларында, болыннарда беренче чәчәкләр, умырзаялар чыгара. Бөтен дөньяны хуш сирин исенә күмә. Бу Җиләк Бану. Аның күзләре ширәм кебек яшел, чәчләре пешкән карлыган кебек кара, иреннәре кура җиләгедәй кып-кызыл. Ул киң күңелле, бик әйбәт кыз. Аның нурлы елмаюы бөтен җирне җылыта, һәркемнең күңелен күтәрә. Тылсымлы кулчатырны кулына алса, Җиләк Бану елга күлләрнең суларын җылытырга тотына. Җиләкләрне кызарта, алмаларны һәм чияләрне пешерә. Җиләк Бану белән уйный-уйный, хәтта кояш та йокларга ятарга оныта. Шуңа күрә көннәр озая, төннәр кыскара. Бу җирән чәчле матур кызның исеме Алтынкай. Ул чып-чын рәссам. Тылсымлы кулчатырны кулына алса, шундук агач яфракларын төрле төсләргә буй башлый. Бигрәк тә сары, кызгылт сары һәм кызыл төсләрне үз итә. Кышын туңмасыннар дип, кошларны җылы якка озата, хайваннарны йокларга яткыра. Аннары алар киткәнгә күңелсезләнеп, үзе дә елый башлый. Шул чак күктән җиргә яңгыр тамчылары сибелә. Ләкин Алтынкайның күңеле чиста булганга, аның күз яшьләре дә җиргә файда гына китерә. Җирдән тәмле-тәмле гөмбәләр калкып чыга. Һәр кызның тылсымлы кулчатырны үзенеке итәсе, аны үзендә озаграк тотасы килә. Карбану кулчатырны Назлыкайга бирмәсә, җирдә салкыннар озаграк сузыла, җир җылына алмый азаплана. Кайвакыт Алтынкай кулчатырны тотып торган вакытта, аңа уйнап Җиләкбикә дә ябыша. Шул вакыт яңгырлы салкын көннәр җылынып китә, күктә балкып кояш чыга. Бу кызлар әле хәзер дә тылсымлы кулчатыр белән уйныйлар ди. Алар уйнаган саен, җирдә һава торышы да алышынып тора икән. Дустым, син бу 4 кызны таныдыңмы?